Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Бүгенге тапшыруны башлыйбыз һәм экраннар алдына ис китмәле матур юбилейын каршы алучы якташыбыз, Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Курамшина Нәҗия Шакировнаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек матур туган көнен каршылый. Шул уңайдан аны бу гүзәл юбилее белән беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Рамил Нариманович котлый. Кадерле, яраткан, сөекле хатыным. Быелгысы елның сентябрь айы безнең өчен аеруча мөһим һәм истәлекле вакыйгаларга бай булды. Беренчедән, тормыш үзе сиңа 2 бишле куйды. Ә инде икенчедән, 8 сентябрь көнне бергә гомер кичерүебезгә 35 ел тулды. Гомерләрнең байтак өлешен без икәү бергә атлыйбыз. Хатын белән ир генә түгел, әллә ничек якын кешеләр булдык бер-беребезгә. Гүзәл шәшкәләребез дөньяга тугач, мин бәхетле булдым. Кызым Эльмира белән улым Эльдарны Ходаем бүләге дип саныйм мин. Шундый олы мәхәббәттә янган кешеләргә генә безнекеләр сыман матур балалар бирелә торгандыр ул. 35 ел эчендә без байтак авырлыкларны бергә җиңеп чыгып, һаман алга карап уфтанмый яшәп киләбез. Бүгенге матур юбилееңда теләкләрдән дә беренчерәк рәхмәтләремне укып, яратам дип исеңә төшерәм. Мәрҗән туебызда син үзең дә иң зәвыклы мәрҗән сыман һаман шундый ук матур һәм яшь булып каласың. Өеңдә дә, гаиләңдә дә, эшеңдә дә син өлгереп, үзеңнең булдыклы, уңган хатын икәнеңне күрсәтәсең. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. 2 балабызны да үстереп, гомер уртасына җиткәнбез. Чабып йөри татлы оныкалар, әби, бабай диеп эндәшә. Шулай әле әкрен генә безне картлык иле алга битдәшә. Күзләреңә һаман сөеп карыйм, җитмәс яратырга бер гомер. Синең хакта гына уйлый һаман, синең өчен яна бу күңел. 55-ең ишек шакып килде, күрекмичә аны кирт ачып. Рәхәт картлыклардан уяттыр ул, тырулары бары тик качып. Котлы булсын матур юбилеең, сиңа булды шушы теләгем. Син бит минем күктән иңдерелгән иң кадерле, затлы бүләгем. Кадерле Нәҗия Шакировна, тормыш иптәшегез җылы теләкләрен шундый ук матур җырда дәвам иттерер. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Sandığaç түгел карлугачта, минем өчен бәхет кушы син. Юк күкләргә түгел, юк бүтәнгә түгел, йөрәгемә туры ачтың син. Бәхет кушым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымы берү тынмасын. Излеп яратганым, назлы канатларым, язмы җилләрен дә сынмасын, сынмасын. Сайра әйдә кунып, күңелемә тулып, бар дөньяга аксын моңнарың. Син сайрап торганда, син янда булганда, рәхәт минем гомер юлларым. Бәхет кушым минем, моңлы сандугачым, моң җырларымы берү тынмасын. Излеп яратганым,
Nazlı kanatlarım yazmış jillerini de sınmasın, sınmasın. Bulsun tırmaşığız, bulsun ıskışığız, Süyüp yüreğini de sayrarlık. Yaşagi söyünüp, Yaşayı süyünüp, Ütmesin gümürler sargayıp. Dähit kuşum minim, Mınglı sanduaşım, Mıngjırlarımı berip tınmasın. İzlip yaratğanım, Nazlı kanatlarım yazmış jillerini de sınmasın. Dähit kuşum minim, Mınglı sanduaşım, Mıngjırlarımı berip tınmasın. İzlip yaratğanım, Nazlı kanatlarım yazmış jillerini de sınmasın, sınmasın. Najia Шакировна Курамшинаны матур юбилейы белән ихластан кызы Эльмира, кияве Раил, оныгы Кәрим, улы Илдар, килене Ләйсән, оныклары Алим һәм Альмир, кыдагыйлары Зәкия Рушановна, тормыш иптәше Ринат Киямович, уллары Руслан гаиләсе белән, кыдагыйлары Гөлфия Равилевна, тормыш иптәше Нариман Рәшитович, уллары Альберт белән ихластан котлыйлар. Кадерледән дә кадерле, иң олуг кешебез, йөрәгебез түрендә иң зур урын алган иң ягымлы фәрештәбез. Әникайыбыз, әбикайыбыз. Аллага шөкер, безнең өйгә дә бәйрәм килде. Бер генә дә түгел, бердән ике бишле. Ни соң ул саннар? Син саннарны бары һөнәреңә калдыр, ә үз гомереңне саннар белән санап барма. Сиңа бүген карап әни бары елмайып, нык иркәләп, кышып сөясе килә. Артта җитәрлек юллар узылган. Күпме сынаулар аркылы үтелгән дә, никадәр җиңүләр анда булган. Әйе, синең олы ярдәмчең булып әтиебез торды. Менә инде 35 ел бергә безгә гомер биреп, үстереп, укытып, олы тормыш юлына бастырып, оныклар күрү бәхетенә ирешеп, матур яшисез. Бу үзе зур бер шатлык. Икегезгә дә бар кылган изгелекләрегез өчен олы рәхмәт. Без дә сезнең йөзгә кызыллык китермичә, алда да яшәргә тырышырбыз. Икегез бергә, тигезлектә, алтын һәм бриллиант туйларыгызга кадәр җитегез. Әти, әни, ике гөлем дип җырлыйлар җырларда. Бүген менә чыктык әле котларга дип юлларга. Сиңа киләбез ашыгып, котлар өчен әнием. Нинди генә бүләк бирим, нинди теләк телием. Барысы да сезнең өчен бигрәк гади тоела. Көзге җилдә әкрен генә яфраклары коела. Көз көннәре матур була, шуңа картлыктан куркма. Безне сагынып юлларга күз яшьте сөртеп чыкма. Котлы булсын, матур булсын гомерегез бәйрәме. Кабул итеп алыгыз сез матур җырның бәйләме. Кадерле Najia Шакировна, матур юбилейегыз һәм мәрҗән туегызның шатлыгына күмелеп, алдагы җырны да тыңлагыз. Аны сезгә бала оныкларыгыз һәм кыда-кыдагыйларыгыз юллый. Düyanın tələrində əti əni var şilək. Durmuş alıb barğanları da, balamı deyib yanğanları da,
ikisi birge kirek. Müldireme şilekler, eli var yürekleri. Eni yanında eti var, eti yanında ney. İyigeziliklerin şularının, tazalıkların şularının birisini Huday jellemey. İyigeziliklerin şularının, tazalıkların şularının birisini Huday jellemey. Kuşlarday sayraşıp üstük ömür kiyini tegizide. Şaypalamadı par şilekler, bir iki yıldan bir adımda atlauga iki gizide. Müldireme şilekler, eli var yürekleri. Eni yanında eti var, eti yanında ney. İyigeziliklerin şularının, tazalıkların şularının birisini Huday jellemey. İyigeziliklerin şularının, tazalıkların şularının birisini Huday jellemey. Yaşamadı kızıda bitsiz 58 düşün. İndi yaşasagiz idi uçurgan kuşları kızının koyup ihtibar kışın. Müldireme şilekler, eli var yürekleri. Eni yanında eti var, eti yanında ney. İyigeziliklerin şularının, tazalıkların şularının birisini Huday jellemey. İyigeziliklerin şularının, tazalıkların şularının birisini Huday jellemey. Tügülemesinin par şilekler, tügülegen tuğla kılmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şakta kebik değil biz şılıp bulmaz. Bildireme şilekler, eli var yürekleri. Eni yanında eti var, eti yanında ney. İyigeziliklerin şularının, tazalıkların şularının birisini Huday jellemey. İyigeziliklerin şularının, tazalıkların şularının birisini Huday jellemey. Birisini Huday jellemey, birisini Huday jellemey. Devam etamiz ham Najiya Shakirovna Kuramshinaning bayram ertasin motorlab topshiruqqa kelgan tag'in bir qutlov xatin o'qib ketamiz. Bu yo'li bir tug'an opasi Asliya Shakirovna Yunusova, turmush ittashi Rafael Jiganshevich, o'g'illari Renat, turmush ittashi Gulfiya, qizlari Rufiya, kuyovlari Renat, oniqlari Ilnaz ham Amir Saidg'azinlar oilasi ixlosdan qutlilar. Gailebizde ikinci siyikli bola bulup tuğan singilimiz, opamiz bugün indi özünün bayram tabını ortunda türde oturup iki bişlige layık degen sözünü işitti. Eyyi, layık ol. Onun sıman tırış, ungan, tıynak, akıllı, şuluk vakitta bek jiddi, sabır, tüzüm, talepşen kişiler sirek ışırıdır. Yakınımız şundilarının birisi. Bola şaqtanıq ol bu sıfatlarga iya bo'lib o'sdi. Öz gailesinde de tertip buldurib, turmush iptashi bilan iki motor bolalar tarbiyalab o'stirdilar. Olma ağaçtan yirak düşmeydiğinde balaları dağlarının büyük akıllı bulup motor gaileler kurdular. Hazır indi ınıklar bula gitip, olarını əbi babay yasadılar. Qadirlilərimiz, sizde yerdemşil, tırış tuğanlarımız bulup bilen biz şiksiz baxitli. Yazmışның kırız jillerine birişmişe, her şak tuğanlarınız hem yakınlarınız yanaşasında, balalar, ınıklar baxitine kuanıp, yaşarga nasip bulsun sizge. İsenlik, baxitli günler gine tileybiz. Zor tırışlıklar bilen
табылган мал мөлкәтегезнең бәрәкәтен, хезмәтегезнең әҗрен, күңел җылыгызны биреп үстергән балаларыгызның тәүфыйгын күрергә насыйп булсын. Гаиләгез имин булсын. Тигезлек белән гомер көзләрендә, кышларында кайгы хәсрәтсез каршыларга язсын. Мәрҗән туегыз белән дә котлыйбыз сезне. Яшәгез тигез әби-бабай булып, бер-берегезгә ныклы терәк булып, кадерле әткәй һәм әнкәй булып, балаларга һәр чак кирәк булып. Кеше гомере озын түгел, бик тиз үтә икән гомерләр. Ходай үзе насыйп итсен сезгә парлы яшәү, парлы гомерләр. Гомерегездә бәйрәм дигәннәре аз булмасын, булсын күбрәк. Күңелгә дә бары рәхәт кенә, җылылык тик икән ул кирәк. Бездән дә сез теләк белән бергә кабул итеп җылы алыгыз. Бүгенгедәй матур, яшь парлардай яратышып, гырләп калыгыз. Кадерле Наҗия Шакировна, гомерегез бәйрәмнәре мөбарәк булсын. Якыннарыгыз белән бергәләп, әлеге җырны тыңларга чакырып калабыз. Бәхетле булыгыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бары җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Алтында син безгә якында син, яратабыз сине кадерлем. Яшәле бәгърем малыкып җирдә, син дип тибә минем йөрәгем. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Изге теләк бәхет юллыйм сиңа, тормышларың булсын түгәрәк. Бергә исәнлектә гомер итик, син бит безгә һәр вакыт кирәк. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле,